Hörmətli Sabah Dulqınları televidenиясын караучылар, җырлы бүләк тапшыруын башлап җибәрәбез. Туган көн ияләренә багышланган котлау хатларын тәкъдим итәрбез. Саба районы Мишәбаш авылында яшәүче Рәхимуллин Җәүдәт Нәгыймулла улына 60 яшь юбилей. Әтиебезне туган көне белән котлыйбыз. Кадерле әтиебез, сиңа булган якты матур теләкләребез иксез-шиксез. Сабырлыгың, михырбанлылыгың, саф күңелең өчен бик зур рәхмәт сиңа. Син безнең таянышыбыз, яклаучыбыз һәм саклаучыбыз. Синдәй тормыш юлдашы, әти һәм бабай булу олы бәхет, шатлык һәм горурлык ул. Әниебезгә ныклы терәк, балаларыңа һәрчак ярдәм кулыңны сузучы әти, оныгыңа яраткан һәм кадерле бабай син. Безне үстереп, кеше иткәнең, биргән тәрбияң, җылы сүзләрең, алтын киңәшләрең өчен мең рәхмәт сиңа. Гел шулай безнең терәгебез булып, исәнлектә, саулыкта, тазалыкта, байлыкта яшә. Әни белән бергәләп, бер-берегезнең күңел аклыгын, җан җылысын тоеп, тигезлектә, шатлык сөенештә, озын-узак, бәрәкәтле гомер кичерегез. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтле без сиңа гомергә. Рәхмәт әти, барсы өчен рәхмәт. Булдың безгә һәрчак зур терәк. Синең насихат безгә гел кирәк, синдә әтиләр җирдә бик сирәк. Сине котлап иң изге теләкләр белән әниебез, әбиебез, балаларың, кияү, анагың. Хөрмәтле Җәүдәт Нәгыймулла улы, без дә сезне туган көнегез юбилейгыз белән тәбрик итәбез. Бәрәкәтле мул тормышта гомер кичерергә язсын сезгә. Yaprakların küzden kıygan, telgerçleri bütün kilir. Kaşın mileş ağaçını da, utayana kazal jimiş. Karlı mileş, kıyılmağın telgerçlere, aşı jiller dağlarına, nişik güne bir ismedi. Karlı mileş, üzülmeyen telgerçlere, aşı jiller dağlarına, nişik güne bir ismedi. Yıldız yıldız karlar yava, kızıl şuklu mileşlerge, okşagan bit yazmış kayın, üzülmeyen telgeçlerge. Karlı mileş, kıyılmagan jimişlere, gitmi kalgan kışıklarga, mileşingni üleşeli. Karlı mileş, kıyılmagan telgeçlere,
чираттагы тәбрикләү хатына күчәбез. Гомер уртасына якынлашып, бүген үзенең 55 яшьлек юбилей бәйрәмен уздыручы, бар туганнарны, балаларын, кияү, килен, оныкларны бер түгәрәк өстәл янына туплаучы, һәр көнне күңел җылылыгы бирүче, киләчәккә өмет, ныклылык, таяныч булучы, тормыш иптәше әтиебез Марсель белән бергә балаларын үстергән, аякка бастырган, борчылган, күпме куанычлар, бәхетләр кичергән, безнең өчен бердән-бер иң кадерле кешебез, байлар сабасында яшәүче әниебез Зәйнуллина Нәзиләнең бүген гомер бәйрәме, туган көне. Әниебез аппак кышка ям стәргә теләгәндәй, табигатьнең шушы мизгелендә 55 ел элек дөньяга килеп, иң беренче чиратта әти-әниеңне, барлык туганнарыңны сөендергәнсең. Бүген дә син үзеңнең тирә-ягыңдагы кешеләргә шатлык өләшәсең. Олысына да, кечесенә дә син кешелекле һәм игелекле, абруйлы киңәшче. Шуңа күрә дә үзең олы ихтирам казангансың. Алдагы гомер юлларыңны шулга юк, сау-сәламәт, күтәренке кәеф һәм туган тумачаларың, якыннарың белән бәхетле көннәрдә үтәргә язсын сиңа. Һәр кеше дөньяга килгәндә бүләк итә Ходай фәрештә, гомер буе саклаучы, яклаучы, булышучы аңа һәр эштә. Назлы, изге, ихлас фәрештәбез, бүген синең юбилей көне. Син дөньяда иң якын кешебез, киңәшчебез, сердәшчебез безнең. 55 яшь юбилей көнеңдә күңелләр моңлана, елмая, йөрәк түрләрендә үткән көннәр, матур хатирәләр уяна. 5 балалы гаиләдә тугансың, кечкенәдән тырыш булгансың, 3 абыең һәм сеңлең өчен һәр чак терәк булып торгансың. Ир атышы бит ул димәгәнсең, арбалап утын да яргансың, әниеңнең ярдәмчесе нәни кызы, әтиеңнең 4нче улы булгансың. Нинди генә эшкә тотынсаң да җиткергәнсең һәр чак җиренә, тырышлыгы өчен Болгариягә путевкада биргәннәр үзеңә. Чисталыкны бик тә яратасың, уңган булган, күзләр тимәсен, бакча тулы җиләк-җимеш чәчәкләрең, тормышны өзелеп сөясең. Синең тәмле ризыкларың әни чакырып тора туган нигезгә. 2 катлы зур йорт төзедегез, бик тырышып, әти белән бергә. Тавышың, җырларың, моңнарың һәр кешене таңнар калдыра. Гел кайтасы килеп тора безнең әти белән әни янына. Яшибез без синең дугаларда, барсы яхшы, шөкер Аллама. Дөрес киңәшләрең бирәсең гел, тигез күреп 2 балаңа. Әниң генә иртә китеп барган, кире кайтмый торган илләргә 5-1 туган арагыз якын, яссын озын гомер яшәргә. Әти белән безнең өчен үрнәк, матур гаиләбезне кырдыгыз. Кызыгыз, улыгыз өчен гомер буе үрнәк терәгебез булдыгыз. Бу гомерем өчен, үзем өчен бүген олы рәхмәт диямин. Исеңдәме, әни, таңга кадәр кызыңны күтәреп йөргәнең? Исеңдәме, әни, син тәүге кат җитәкләп мәктәпкә баручым. Нәк 11 ел шәйеңне әзерләп кайттыңмы дип каршы алучым. Гадел булыгыз дип үстердең син, кеше әйберенә тимәдек. Берәр кеше ярдәм сорап килсә, бер кайчан да булмый димәдек. Бар туганнар хөрмәт итә сине, һәр кемгә гел ярдәм итәсең. Тыныч кына һәр кешене тыңлап, дөрес нәсихәтләр бирәсең. Кияү киленне дә олы рәхмәт, балаларыгыздай күрәсез. 6 оныгыгызны бөтенләй дә барсыннан ныграк сөясез. Яшь вакытта тыңлаусыз да булганмындыр, әйткәнмендер авыр сүзләр дә. Әти, әни, гафу үтенәмен, кызыллык китергән булсам сезнең йөзләргә. Әнием, син идеалым минем, хөрмәт итәм, яратам сине. Бүтән хыялларың, теләкләрең чын барлыкка ашсыннар иде. Карашларың җылы, йомшак синең, ихлас һәм киң, әни, йөрәгең. Тәмле ризыкларыңны пешереп, гел көтеп торасың, беләмен. Юбилеең котлы булсын, әни. Озын рәхәт гомер телибез. Әти белән бәхетле яшәгез, нур балкытып торсын күңелегез. Иң изге ихлас теләкләр белән әтиебез Марсель, улың Фәндүс, кызың Лилия, киленең Гөлгенә, кияүгез Рәмис, оныкларыгыз Алия, Илназ, Зәринә, Камилә, Мәликә, Регина. Безнең матур теләкләргә барлык туганнар һәм кода-кодагыйларыгыз да кушыла. Юбилейім менә бүген,
Узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Балаларың, оныкларың, туганнарың янында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә иң гүзәл зат безнең өчен горурлы, сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган бик кадерле, син безгә парлы җырлы гомерләрдә, җитче әнием син йөзгә, юбилеем менә бүген. Узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Саба дулкыннары телевидениесында җырлы бүләк тапшыруын карадыгыз. Барлык туган көн ияләренә исәнлек, саулык, озын гомер, бәрәкәтле, мул тормышлар теләп калабыз.